Biz Mamalı şəhərindən ulubuz bizning Qozon şəhərində o'qiy. Olg'ota va Qozon şəhərində qo'llarga tilagi bo'lg'ach, fatir izlarga bo'ldik endi Qozondan. Галәүдиновларның нияте иске фондтан тора алу була. Әмма ай ярым дәвамында фатир изләгән арада банкларның ипотека ставкалары арта. Ошта вторичный жилье дип әйтгәндә, аны караган булсак, хәзер специалистлар күбрәк безгә аңлатып инде, алар үзләренең плюс якларын, минус якларын әйткәч, яңа фатирларга, новостройкаларга булдык инде бездә. Татарстанда быелның 9 айында Сбербанк кына 105 миллиард сум ипотека кредиты биргән. Шуның 65% икенче торакка туры килә. Яңа фатирларга 25%. Соңгы айда исә хәл үзгәрә. Сатып алучылар бары тик яңа фатирлар гына карый башладылар ди риэлторлар. Бүгенге көндә инде вторичкага карасак, вторичка басып тора. Вторичканы алырга хәзер уже выгодасы азайды. Ставкасы бик зур 17. Хәзерге көндә инде новостройка ягын карасан, новостройкаларда күбесе застройщиклар хәзер бик зур субсидиялар бирәләр. Семейная ипотека, господдержкага, яшь, например, өйләнмәгән егетләргә бик алып була. Вторичка безнең сатулар бөтенләй төште. Чөнки процент ставканы күтәргәч, получается безнең ежемесячный платеж да арта. Примерно чыга 67-70 мең платеж ежемесячный 30 елга бу. Если сез алсагыз 4 миллионлык фатир. Шуңа иске фатирларның бәясе уртача 6-7 миллион сум дип алсак, ай сайын түли торган сумма 80 мең чыга. Бу әле беренчел кертем белән. Шуңа халык беренчел кертем кирәк булмаган яңа торак фонды белән кызыксына башлаган. Чөнки шул ук суммадагы фатирларны дәүләт ярдәме программалары аша кечкенә процент белән алырга мөмкин. Икенчедән, яңа төзелгән йортларның күбесенчә шәһәр җитендә икәнен исәпкә алсак, аларның бәясе арзанрак. Фатирны 2 миллион 800 меңнән сатып алырга була. Кредит бәясе 6 миллионнан кимрәк булганга күрә бу очракта кечерәк ипотека ставкаларын, ягъни гаилә һәм дәүләт ярдәме белән ташламалы процент ставкаларын куллана алабыз. Төп ставка күтәрелгәннән соң риэлторлар икенчел базарның вакытлыча паузага куелачагын фаразласа да, зур банклар алай дими. Аларга процентны күтәрергә туры килгән. Әйтик, икенчел базардагы иң зур ставка хәзер банкиру мәгълүматы буенча ВТБда 24, Сбербанкта 21, Абсолют банкта 26%, кайберләре хупланган ипотеканың да ставкасын арттырган, икенчеләре элеккеге ставка белән килешү төзи. На самом деле работа у нас никак не поменялась. Эш элеккечә бара, сату да бар. Һичшиксез банклар үз ставкаларын төп ставкага карап үзгәртә. Әмма клиентларның ипотека кредиты гаризалары моңа кадәр ставка үзгәргәнче хупланган булган икән, алар әле фатирларны шул ставка белән алачак. Хәзер менә шул клиентлар акча алада. Хәзер Татарстанда ташламалы ипотеканың берничә алымы бар. Алар яңа төзелгән торакка гына кагыла. Беренчедән, гаилә ипотекасы, ул балалы гаиләләргә бирелә, якынча 6% тәшкил итә. Дәүләт ярдәме дигән программа шулай ук яңа төзелгән фатирларга кагыла 8%. IT белгечләр өчен аерым программа бар, аның ставкасы 5%. Ягъни монда Үзәк банк төп ставканы ни кадәр күтәрсә дә, калган процентны дәүләт түли. Яңа фатирларның популярлыгы шуның белән аңлатыла да. Быел Россиядә инфляция 7%-ка җитте. Үзәк банк төп ставканы арттыруны шуның белән бәйли. Мы понимаем, что многие озабочены повышением ключевой ставки. Без күпләрнең төп ставка артуы сәбәпле борчылуын аңлыйбыз. Тик ышаныгыз, барлык исәп-хисап һәм безнең тәҗрибә күрсәткәнчә, без моны вакытында эшләмәсәк, халык эшендә, бизнес эшендә, дәүләт эшендә югалтулар зуррак булыр иде. Для государства были бы гораздо больше. Соңгы 10 елда илдә төп ставканың иң югары күрсәткече 2022 елның башында теркәлгән. Бу вакытта ул 20% иде. Үзәк банкның әлеге темага багышланган чираттагы утырышы 15 декабрьгә билгеләнгән. Белгечләр фаразлавынча, быел булмаса киләсе елга төп ставка әкренләп төшә башларга тиеш. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Алмаз Заяддинов, Влад Поташников. Яңа гасыр каналы.